Дәүләт флагы көне ватаныбыз тарихындагы вакыйгалар белән бәйле. Әлем Россиянең төп дәүләт атрибутларының берсе. Россия әлемен бөтен дөньяда таныйлар һәм беләләр. Чарада катнашучылар да шушы фикерне җиткерде. Ватаныбыз белән горурланучы ватанпәрвәрләр бу көнне Мөслим йөрәге скверына җыелды. Бүгін біз Мөслимдә Россия флагы көне үтә, бөтен райондашлар белән җыелдык. Бу инде бу бәйрәм инде патриотизмны алга алып бара торган. Шуңа без бу көн бөтенебезне бәйрәм белән. Россия флагы көне инде ул үз илен яраткан, ватанпәрвәр булып яшәгән һәр шәхеснең, һәр кешенең бәйрәмедер дип әйтеп беләм мин. Һәм менә мин бүген шушы бәйрәмдә катнашуым белән чиксез горурлык хисләре кичерәм. Россиябез алга барсын, Татарстаныбыз алга барсын. Biz de bu çarada bik tilep katlaşabız. Bik matur beyram. Yaşasın Россия. Җирлегебездә Россия Федерациясының дәүләт флагы көнендә гадәттә вело йөреш үткәрәйделәр. Быел райондашларыбыз йөгерергә булды. Йөгерешчеләр Мөслим йөрәге скверыннан кузгалып, Пушкин, Тукай, Вахитов, Банк урамнарыннан үтте. Флаг ул безнең илнең символы. Менә флаг символ, герб символ, гимн символ. Ул менә шуның өчен һәрбер кешегә ул аның бәясе зур. 1991 елда митингнәр шушы 3 төсле ак, зәңгәр, кызыл төсле флаг кире кайтты безнең Россиягә. Шушы көн безнең ял көн булмаса да бөтен Россия өчен бу бәйрәм үтә. Россия флагы көне үзен ватанпәрвәр дип санаган һәркем өчен зур бәйрәм. Бәйрәмдә 14 яше тулган райондашларыбызга шәхесне раслаучы документ Россия Федерациясе гражданины паспортлары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.